Рәхмәтле болу, бәхетле болуның иң төп сыры ол. Күңел хушлығы Алланың рәхмәтеннән. Хәм нәқ менә шуңа күрә бүгінгі тапшыруыбызны да рәхмәт сүзеннән башлыйм. Аллаһ һәммәбезне дә рәхмәт кылсын. Рәхмәт барыбызға яқын, нурлы, бишектән үк аңлашылған, бізне бар милләтне тәрбиәләгән иманлы сүз дип яза Айдар Хәлим. Сөйләм телендәге рәхмәт сүзе яхшылыкка җавап итеп әйтелә торган сүз. Рәхмәт гарәпчәдән алынган аяу, кичерү, мәрхәмәт итү, мәрхәмәт күрсәтү дигәнне аңлата. Мәрхүм сүзе белән рәхмәт сүзе бер тамырдан. Төрек телендәге мәрхүмне рәхмәтле диләр. Хак рәхмәтенә китү, вафат булу, ахирәткә күчү дигәнне аңлата. Коръәннән соңгы хикәяләргә караганда, Хак Тәгалә хикмәте белән пайда булган нур икегә бүленеп, оҗмакта шуның бер кисәгеннән рәхмәт диңгезе, нәһрел рәхмәт, икенчесеннән мәгърифәт диңгезе барлыкка килгән. Мөхәммәд галәйһиссәләм рухы шумган диңгез. Шуннан соң Мөхәммәткә, аңа Аллаһның сәләме вә рәхмәте булсын, рәхмәти лил галәмин, галәмнең рәхмәте исеме бирелә. Кирләнә үст-үстенә рух, һич хозур вуҗданга юк, дип язган Габдулла Тукай. Рух сүзе борынгы гыбрани руах сүзенә барып тоташа. Рух әл-Кыддус дип изге рухка әйтәләр. Ул христианнарда святой дух, крәшеннәрдә святой тын, исламда аны Җәбраил фәрештә белән тәңгәлләштерәләр. Ә Рабит Батулла тәрҗемә иткән Коръәндәге сүзлекчәдә рух әл-Кыддус изге рух, Җәбраил фәрештә Аллаһтан килгән сүз дип аңлатыла. Рух рәван дип китүче җан рухны атыйлар. Рухның күплек саны шәкеле әруах. Бу сүз гадәттә үлгән кешеләрне атаганда кулланыла. Рух кышы шәрих чыганакларында гаят зур әкияти кыш. Ул гарәпләрдә гәнкә кышы, фарсыларда сәмрух кыш исемнәре белән дә билгеле. Рух кышы имеш филләрне күтәреп алып китә торган булган. Ризык дип без ашауны атыйбыз. Коръәндә ризык Аллаһ кешегә бирә торган көндәлек икмәк. Шуңа күрә Аллаһны Ар-Разак, ризыкландыручы дип тә атыйлар. Разыгы киң булуын һәм гомренең озын булуын теләгән кеше туганнары белән элемтәне үзмәсен диелә хәдистә. Уялган кемсәнең ризкы булыр тар, дип язган Габделҗаббар Кандалый. Акмулла да бәндәне ризык дигән кыймылдатыр, дип язган. Ләкин Габдулла Тукай әйтә, ризык өчен янмасын кәлбеңдә ниран, ди. Ризыгын кыю берәүнең гомерен кисү. 638 елда Гомәр хәлифә диванга теркәлгән кешеләргә ашамлык паёгы билгеләгән. Шул паёкны да ризык дип атаганнар. Мисырда, мәсәлән, бу паёкка 25 килограмм бодай, литр ярым үсемлек майы, шул кадәр үк сиркә һәм бер кадәр ит кергән. Соңрак гаскәриләрнең хезмәт хакында ризык дип атаганнар. Райхан исеме татарда бик киң таралган һәм ул да безгә гарәп теленнән кергән сүз. Райханның төп мәгънәсе базилик, зәңгәр чәчәкле хуш исле гөл. Изге райхан төре Һиндстанда гыбадәтханәләр янында үстерелә. Тагын бер мәгънәсе рәхәтлек, ләззәт. Гарәп язуында традицион ситтәнең 6 стилнең берсендә райханы дип әйтәләр. Райхана Мөхәммәд пәйгамбәрнең аңа Аллаһның сәләме вә рәхмәте булсын 4 кәнизәгеннән берсе. Аны гадәттә пәйгамбәрнең хатыны дип тә әйтәләр. Райхана Бәни Курайза яһудиләреннән булган, матурлыгы белән дә телгә алына. Яшел ызаннар белән шакмакланып беткән кыр өстендә дулкын-дулкын булып зәңгәр рәшә йөзе. Бу җөмлә Абдулла Алиштан. Җәйге шилләдә җирдән күтәрелгән җылы пар томанны без рәшә дибез. Бу вакытта һава тирбәнеп, дирелдәп тора. Ерактагы әйберләр ачык формаларын югалткан кебек күренә. Асылда рәшә күп мәгънәле сүз. Татар язучысы Әмирхан Еникинең бер романы да рәшә дип атала. Коръән тәфсирендә бу сүз алдавыш, мираж мәгънәсендә кулланылган. Имансыз дин тотучылар гамәлләренең мисалы тигез киң җирдә рәшә кебидер. Бик сусаган кеше аны су дип белер, һәм су ишәм дип анда барыр, хәтта барып җитсә,
ул жерде хеш нәрсе тапмас. Имансызның ғамәлі нәк шундыдыр. Вә ул ғамәлі үстендә Аллахның хөкімін табар. Аллах аңа тулысынша хисап ясап, тиешле жазаны бирер дейлә Құрән тәфсирендә. Башқыр диалектында рәшә «баллы шық». Шынысы қызық, татар сүзліклерінде де, башқырт сүзліклерінде де бұ сүзінің бір мәғнәсі диалектал сүз деп берілген. Башқырт тілі турында сөз кеткеш, бүгінгі героебызны да атарға уақыттыр. Ол да өзінің тұрмышын, ижатын Татарстанға һәм Башқұртстанға бағышлаған шағир бит. Әнкей бізні сүннен алып қайтқан деп язған шағир. Кім екенін таңдығыз мейінді? Әйе, Роберт Миңнуллин турындайды бұ сөзім. Һәм бүгін оның шиғриеті білен яңадан танышырға тәғдім етесім келе. Шағир турында барыннан да яқшырақ етіп оның шиғырлары сөйледелер бет. Әйдәгіз, хәзір үк башлық. Туған тіліме. Осыл сүзләріңні туған тілім, беріп тұршы меңа азғына. Бүтінләйгә түгіл, уақытлыша, тек жетерлік ғымыр озағыма. Сеннен алған һәр бір сөзімні мен көз қарасы түсілі соқлар едім. Ол сөзлерінің зотлыларын сайлап дұға айтып кінә ятлар едім. Ол сөзлеріні жырға әйләндіргәш, мен қайтарып сеңа берешәкмін. Исраф болмас ол сөзлерің менде, жыры болыр олар келешәкнің. Әйте алмайм әлі, ол жырлардан аз болса да дүния өзгерерме? Тек юғалтмам туған тілім, сеннен алып тұрған асыл сөзлерімні. Шыннан да өзгертті. Тағында асыл итті Роберт Абиның шиғырлары шиғриет дүниясын. Ол өзіне тоқтаусыз дәшіп шақырып тұра. Тапшыруыбызны түгәллік тә, сіз дә, мен дә Роберт Миңнуллиннің китабын қолыбызға алып, шиғриет дүниясына көшік.